Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hurmatli qardaşlar, bizning imanыбыз камил булган өчен, күңелебез тыныч булган өчен без Аллаһ турында яхшы уйда булырга тиешбез. Кайһы бер кешеләр Аллаһтың рәхмәтен, Аллаһтың бөеклеген аңлап җитмәй тулыгынса һәм дә улар әйтә: "Мин күп тапкыр насарлыктар эшләнәм, күп тапкыр туры юлдан тайпылдым, я булмаһа яңа гына туры юлга бастым. Аллаһ субхана ва тааля мине гафу итәрме, юкмы?" дип уйлай. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә: "Һәр бер адәм балаһы хаталанучы, ләкин яхшылары уларның кемдер тәүбәгә килә, ягъни истигъфар кыла, Аллаһка кайта, үзләренең хаталарын аңлай. Шуңа күрә әлбәттә һәр бер кеше яңлыша, ләкин Аллаһка кайткас, Аллаһтың рәхмәтенә ирешәм дип изгелекләр эшләй башлагас, без Аллаһ турында яхшы уйда булырга тиешбез. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям адаккы бер хутбаларында шундай сүзләр әйтә: "Аллаһ субхана ва тааля үзенең кулына шулай булыр ди, уның кулы ди, кеше ди, уның турында ниндәй уйда булыр ди. Әгәр дә һин уйлайһың икән Аллаһ турында яхшы уйда булһаң, мәсәлән, Аллаһ субхана тааля мине гафу итә, Аллаһ субхана ва тааля минең балаларымды бөек кешеләрдән итә, мин киләсәгем якты була, шул эшләрем уңа" дип яхшы уйда булһагыз, әлбәттә Аллаһ субхана тааля һезгә шулай эшләячәк. Шуңа күрә әйдәгез ошо изге Рамадан айы форсат айында Аллаһ турында үзебезнең уйларыбызны яхшыртайык. Позитив булырга безнең Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям һәр сакта сакыра. Төрле генә авыр хәлләрдә булмаһын, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям Аллаһтан өмөтен өзмәгән. Шуңа күрә Аллаһ турында яхшы уйда булайык һәм дә Рамадан айлары безне яхшы якка үзгәртһен һәм дә яхшы уйдар менән яшәйек. Ассаламу алейкум.